Әрмәнстанда дистәләгән активист Таулы Карабахта көч куллану артуына протест белдереп урам җыены уздырды. Яшьләр Русия илчелегенә таба килде. Алар Мәскәүне Азербайҗанга корал сатуда гаепли. Таулы Карабахта яшәгән әрмәннәр һәм Азербайҗан арасында киеренкелек дистә еллар дәвам итә. Соңгы көннәрдә анда атышлар булды. Грузиядә 2008 елгы Русия-Грузия сугышы искә алынды. Премьер-министр Иракли Гарибашвили кораллы низагта һәлак булганнарны искә алу өчен хәрби зиратта узган матәм чарасында катнашты. Көньяк Осетия өчен 5 көнлек сугышта 200 ләп хәрби һәм 200 дән артык тыныч кеше үлде. Пакыстанның төньягындагы Бану шәһәрендә Төньяк Вазиристандагы көч кулланудан качкан кешеләр үзләренең качак статусы алыр өчен теркәлә алмауларына протест белдереп урам җыены уздырды. Халык җирле хакимиятләр һәм Пакыстан хөкүмәтенең булдыксызлыгына ачу белдерде. Теркәлү тагын да сузылса, алар протестларны башкала Исламабадка күчерү белән янады. Шул ук Бану шәһәрендә кабилә башлыклары хөкүмәт алып барган террорга каршы чара турында сөйләшүгә җыелгач, хакимиятләр качакларга кире үз өйләренә кайтырга ярдәм итәргә тиеш дип белдерде. Төньяк Вазиристанның зур өлеше Талибан сугышчылары кулында. Казахстанда казах банклары белән бәхәсләрен чишүне ярдәм итүне сорап бер төркем өй хуҗалары Русиянең Алматыдагы консуллыгына мөрәҗәгать итте. Консуллык рәсмиләре Русиянең чит дәүләт эшенә тыкшынмаячагын белдерде. Казахстанда өйләрен ипотекага алган күпләр тәңгәнең бәясе төшүеннән соң кредитларны түли алмаслык хәлгә килде. Кыргызстанда 6 инженер берләшеп Тулпар исемле ярыш машинасын төзегән. 380 ат көченә ия булган бу машинаны алар 6 ай ясаган. Машинаны милли кыргыз стилендә бизәдек ди алар.